Соқланығыз, оқанның қота жилері шығарға тиіш. Нәрсе? Жетті мистер Каррел, туйдырды. Күшім бүтән юк. Ул орында бір үзі йөри. Аның кинәт ошуы чыга. Ул бөтенләй идара итәрлек түгел. Миссис Мейл, туктагыз. Әйдәгез мин сөйләшәм аның белән. Ярармы? Сез була кинәт кенә китә алмыйсыз. Гафу итегез. Бездә Ирландиядә мәкаль бар. Кимәне диңгез ярга атса, бу диңгез теләге. Сау булыгыз. Покерны үч кеше уйный алмый. Тыңна, ул булай да көндүз бер үзе генә була. Төнне дә калдыра алмыйм бит мин аны. Килә аның белән, ул рәсем төшерергә укыйгана бит. Әйе, тагын ул әйберләр яндырырга ярата. Ул бер генә тапкыр булды, һәм миндә ул сүндергеч бар. Әйе, Луис Прима язмасын онытма. Аны син миңа аттың. Һәм истә тот. Бүтән чакта һичшиксез уйна. Ярар, мин киләм. Әйбәт, Джун. Кичке ашка чык. Спагетти һәм салат. Шундый рәвештәме? Нәрсә булды сезнең миссис Мейл белән? Ул хәвәслек метафораларга бирелә иде. Беләсем, ул Алфарак академиге түгел бит. Ул әйберләрне күчерә. Ул әйтте, син урамда бер үзең генә җөрдең дип. Син бер үзең киттеңме? Нәрсә аңлата ул бер үзең? Джон, син бит искиткеч итеп аңлыйсың. Нәрсә турында мин әйтәм? Мине ишетсәң, мин эштә булганда тик шуны гына уйлыйм. Син бүтән шәфкать туташы кылмыйсың монда. Башта мисс Лакспер. Хатын җитди гигиена җитешсезлек белән. Аның чәчләре исле иде. Аннары мисс Пилс. Син үзең сорауга җавап бирдең. Бенджамин, син шәфкать туташны табарга оста түгеллегеңне таны. Алай да булса, тапканчы икенчене син өйдә кыларга тиеш. Аңладыңмы? Аша салатны. Ие, мин сине бүген покерга алып барасым килә. Бенни, син рәхәтләнеп ял итәрсең. Билбау. 6 сүңге дартска. Шейкер. Грек мартинисына. Дина Турбин альбомын қоям. Қой, әйде. Тағын стетоскоп қоям. Аның пластик ұшларын құлаққа қоя тұрғам. Қысылма, сен жегілесің. Жеңсем құлақ мембраларын шәс келмей. Руль түймесі. Яшелше кискешне. Плимуттан монтировка. Сенің қолыңа ебетмін? Yok, мен блефовать етем. Шыннан да ма? Әйде, ойнавашқана білерге бұлағын. Ярар, 40 метр кабель. Қош. Full house, валет һәм дүплелер. Мин аны блефовать итәдер дип уйлаган идем. Бәлки аңлатыргамы? Ул блефовать итте, Майк блефовать итә. Нинди төр икәнсең син, Бенни? Шәфкать туташы белән ярдәм итә алам. Бәлки бездә яшәгән лай белән таныштырыйм.